Җомга көнне безнең әби апаларыбыз өйдә утырмыйлар, тизрәк мәчеткә ашыга. Монда безнең апаларыбыз, әбиләребез Коръән укырга өйрәнәләр һәм Коръәнне дәресләренә матур иттереп бергәләп гәпләшеп, нәсихәтләр тыңлап, бер-берсе белән әңгәмәләр корып, чәй дә эчеп алалар. Менә күрәсезме, безнең татар гаиләсендә күпме дингә тартылучы әби апалар һәм алар монда алган гыйлемнәрен үзләренең балаларына, оныкларына да өйрәтеп калдыралар. Күрәсезме, матур иттереп, ак яулыкларга төренгән әби апаларыбыз. Әйдәгез без алар белән танышабыз. Әссәламу алейкум, апа. Үзегез белән таныштырсагыз. Әлхәмдүлилләһ. Ва алейкум салям ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мин Әгълам кызы Гөлфәния булам. Радужныйда яшим. Бу мәчеткә ничек йөрим? Беренчедән, монда бик йылы итеп каршы алалар. Әлхәмдүлилләһ, менә без монда бергә укыган Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Безнең җитәкчеләр монда Мөхәммәдия мәдрәсәне бетергән бергә укыган укучыларыбыз монда хәзрәт булып йөриләр, монда абыстай булып йөриләр. Менә Гөлфир апа безне бик матур итеп каршы ала. Менә шундый Гөлфир апа безне бик матур итеп, йылы итеп каршы ала. Безгә менә шундый табыннар оештырып, ее начало, әлхәмдүлилләһ, анардан башланды ул. Әлхәмдүлилләһ, менә шуның өчен кая безне җылы итеп каршы алалар, шунда барабыз. Шуның өчен менә Осинова җирлегеннән име монда хәтле менә изге мәчеткә киләм. Потому что монда ничек дип әйтим инде, менә Коръән укучы әбиләр барыбызда менә шулай ничек дип әйтим, тәмни итеп ачтыгыр инде, Аллаһның рәхмәте. Но бергәләп утыру менә җомга көнендә үзенә бер бәйрәм ул. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин Бу мәчет инде Казан шәһәренең иске мәчете, иске таш мәчете, шулай бит? Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Ну ул менә безне җылы итеп каршы ала, безгә ишекләрен киң итеп ача. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Мәчете бик җылы, бик иркен. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Һәм менә көн сайын монда ниндидер уку бара. Барыбызга файдалы уку. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Сезнең арада әле яңа килгән кешеләр бармы? Кемнәр алар монда? Ой, мине сорамагыз. Менә Гөлдәнә. Гөлдән апа, исәнмесез? Мәчеткә сезне нинди нәрсә китерде? Үзегез теләпме? Мин бу мәчеткә Исия остазның дәресләренә йөрим. Коръән хәтем чыгабыз. Монда килгәч, бу Коръән хәтем чыгу миңа бик ошады. Мин безнең дини кардәшләрем белән бергә Коръән хәтем чыгарга йөрим монда. Безнең монда шимбә якшәмбе көнне Коръән укырга теләүчеләр һәм хәрефләр, гарәп хәрефләрен өйрәнүчеләр, әгәр дә кемнәрнең теләкләре булса, аларны укыту бара. Һәм башка укытучылар, вәгазьләр бара, укытулар бара, акыйда буенча менә Харис хәзрәт укулары, Рамил хәзрәтнең укулары бара. Бик рәхәтләнеп йөрибез, әлхәмдүлилләһ, монда безгә бик ошый. Менә әлеге әйткән дини кардәшем әйткәнчә, шул хәле якты итеп каршы ала Гөлфир апа инде. Алла рәхмәтләре яусын. Һәрбер хәзрәт һәрвакыт нинди генә сорау булса да һәрвакыт булышырга, якты йөзләре белән һәрвакыт булышырга әзер булып торалар. Шуңа күрә бу мәчеттә барыбызга да русча әйтеп әйтсәк комфортно инде, бик рәхәт менә шулай аралашу. Алла рәхмәте яусын. Алдагы көннәребездә дә шулай аралашып, Коръәннәр укып бу мәчеттә килеп йөрергә насип булсын барыбызга да. وبناتهم أخواتي وأمهاتكم التي أرضعناكم وأخواتكم من الرضاعة Мин инде бу мәчеткә 3нче ел йөрим. Мине менә шулай Мөхәммәдияне бетергән сабакташларыбыз чакырдылар. Һәм монда килгәнгә бик шат. Килергә теләүчеләр, Исия ханым, һәр көнне киләләрме? Сезгә Ничек дип әйтим, без инде җомга көнне хәтем битлә торган көн, бит инде башка көннәр укыта торган безнең остазларыбыз бар.
Минем инде әлхәмдүлилlah җомга көне менә шушы авыстарларыбыз авыртып киттеләр, кайсы кая 23 кеше булабыз инде без әлхәмдүлилlah. Хәтта җомга көне, башка көннәрне якшәмбе көне минем яңа укый башлаган шәкертләрем бар. Әлхәмдүлилlah. Шәкертләреннән бик канәгать, бик тырышып укыйлар, әлхәмдүлилlah. Менә хәзер яңа килергә теләүчеләр килә алалармы укырга өйрәнергә? Укырга өйрәнергә безнең әлхәмдүлилlah менә хәзер Гөлфәнә ханым группа туплады. Кая ул безнең Гөлфәнә? Менә Гөлфәнә ханым, Гөлдәнә ханым. Bu benim kichkina qizimning kichkina bolasi. Әйе, исеме ничек Киләсеп килә дип тора, иртәгән сикереп тора Азария. Иртәгән сикереп тора, бармайын бүген кызым дигән дип әйтә. Сикереп тора. Ничә яшьсезгә? Так нравится сюда ходить. Я хочу сюда намаз читать.